Сезнең алда Искәндәр Биктаһиров. Баянда Әхмәт Сәетов. Хөрмәтле дуслар, җыр алдыннан бер-ике сүз үземнең кайчандыр Сарапа турында язылган китапларга дигән интервьюдан бераз сүзләр булсам. Ул яшьләрне яратты. Сарапа Садыйкова белән аралашып яшәү, иҗат итү, минемчә, һәр сәнгать кешесе өчен зур бәхет булгандыр. Чыннан да шулай аралашып яшәдек. Ә инде минем кебек әле яңа гына танылып килүче җырчылар өчен бу зур дәрәҗә дә иде. Ул затлы бөек ханым үсеп килүче яшь талантларның үзенә алиһәгә караган кебек караганнарын гүя сизми дә. Ул шундый гади, риясыз. Өенә кунакка чакыра, чәй әзерли. Сарапага җыелып килгәндә, бер-ике сәгать эчми дә килеп булмый. Аңа бер ярты көнеңне билгеләп куярга кирәк. Чөнки бик күп сүз, бик күп аралашу, бик күп бер-береңә булган мөнәсәбәтләрне яңарту. Хәл-әхвәл сораштыра, егетләр, кызлар турындагы серләребез белән дә уртаклаша, киңәшләр бирә. Ә аннары салмак кына пианиносы алдына килеп утыра да уйный башлый. Әле генә көлә-көлә чәй коймагы белән сыйланып утырган Сара апаның өе кинәт музыка дөньясына әйләнә. Сара Садыйкова белән әнә шундый очрашулар, иҗади дуслыгыбыз тәүге җимешләрен бирде. Драматург Хәй Вахитның Онытылмас, Оныталмасаң нишләрсең спектакленнән Заһир җырын радиога яздырдык. Нәби Дәүлинең гаҗәеп матур дулкынландыргыч сүзләренә язылган Татарстан минем республикам җырын аеруча зур горурлык белән Мин яратып башкарам. Үзем җырлыйм, ә каршымда, гүя, татар иленең моңлы былбыл сарасы, елмаеп, фатыйхасын биреп тора. Әле күптән түгел генә менә бу көннәрдә Моң сара дигән киноның ике өлешен дә күрсәттеләр. Моңланып та, моңаеп та, күзләргә яшьләр дә килеп карап утырдым. Гаҗәеп биек шәхес бит ул безнең. Киң кырлы шәхес. Җырларына язып түгел, ә менә җырлардан да киңрәк сулыш биреп, татар халкына өмет биреп, зурлап яшәп килгән Сара Садыйкова.